Исәнмесез, балалар? Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Балалар, сіз әкиятләр тыңларга яратасызмы? Хәзер мин дә сезгә патша кызы турында әкият сөйлим. Сез игътибар белән тыңлагыз. Яшәгән булган бер патша. Аның бик тә тәртипсез, иркә, үз сүзле кызы булган. Ул көне буе уйнаган да, ашаган да, йоклаган. Ашарга бик тә яраткан ул. Бигрәк тә баллы, тәмле һәм татлы ризыкларны. Балалар, карагыз әле, нәрсәләр ашарга ярата икән патша кызы? It is ice cream. Минем арттан кабатлыйбыз. Ice cream. It is a cake. Cake. It is a sweet. Sweet. It is a biscuit. Biscuit. Патша кызына әтиян исе аш, бутка ашарга, сөт эчәргә тәкъдим итеп карый. Ләкин ул аларны яратмый һәм бер дә ашамый икән. Нәрсәләр яратмый соң патша кызы? It is soup. Repeat after me. Soup. It is porridge. Porridge. It is milk. Milk. Балалар, карагыз әле патша кызының өстәленә. Өстәлдә нәрсәләр бар соң? What is on the table? Yes, there are cakes, sweets, and biscuits on the table. Look, how many sweets can you see? Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, there are 5 sweets. Well done. Look, how many cakes can you see? Let's count together. 1, 2. Yes, there are 2 cakes. Very good. Look, how many biscuits can you see? Let's count together. 1, 2, 3, 4. Yes, there are 4 biscuits. Excellent. Патша кызының яраткан шигыре дә булган үзе яраткан ризыклар турында. Әйдәгез тыңлап карыйк әле. I like ice cream. I like sweets. I like biscuits, but I don't like cheese. I like coffee. I like tea. I love you. Do you love me? Балалар, патша кызы белән шигырьне тагын бер тапкыр кабатлап карыйк әле. Repeat after me. I like ice cream. I like sweets. I like biscuits, but I don't like cheese. I like coffee. I like tea. I love you. Do you love me? Ай-яй, бигрәк тәмле ашарга ярата икән безнең патша кызы. Гел шулай баллы әйберләр генә ашагач, бер вакыт аның эше авырта, теше сызлый башлаган. Ул елаган да елаган. Әтиянисе аңа ничек ярдәм итәргә белмәгәннәр. Бәлки без ярдәм итәрбез балалар патша кызына. Ярдәм итәбезме? Әйдәгез аңа файдалы ризыкларны сайларга булышыйк әле. Look, there is a cake, porridge, and a banana. What is wrong? Yes, it is a cake. Икенчесен карыйбыз. Look, there is soup, a cabbage, and ice cream. What is wrong? Yes, it is ice cream. Look, there is milk, a sweet, and an orange. What is wrong? Yes, it is a sweet. Менә патша кызына ярдәм иттек.
Шул көннән соң патша кызы файдалы ризыклар, җиләк-җимешләр ашый башлаган. Бүтән аның эше дә авыртмаган, теше дә сызламаган, әти-әнисе дә бик сөенгәннәр. Татар халык мәкалендә әйтелгәнчә, туклыклы булса ашың, шәп эшләр синең башың. An apple a day keeps the doctor away. Сез дә һәрвакыт спорт белән шөгыльләнегез, җиләк-җимешләр, яшелчә, файдалы ризыклар ашагыз. Шул чагында авырулар сезне читләтеп узар. Our lesson is over. See you. Goodbye.